tantana, ko'ngillardir yurak şatlana. Hayırlı kiş yetekçiler, bayramga kelişler. Bugün bayram, bugün tantana. Bizde bugün felçer akuşerlik punktu aşıla. Yürekteki rahmet hislerin topşırabız sizge jir aşa. Rahmet sizge. Bu mesele kubrak işlerge gerek bu arkasında alalarda devam ettiği işlerde vardır. Bizden indi özümüzün sisteme tavrışı negizinde nedir bu meselenin şişip barda benim ya binada da bulganda gelecek konuda kesinlikle yaşamayız. Hemen de yanlıktan kapalı olmayı şu yanlıklarga varıp indi şu halkımızdan indi mine respublika programması barlıkta kildi tağın ülken yaşımızdaki pensionerlarımızda diagnostika aparu, alarına olaylıklar bulduruldu. Bizden bu jirlikten de işe kişi aparıldı bizim. Nege? Aynısına? 88 kişi bu yıl indi diagnostika olaylık bilen barıldı. Haminde ikinci yılga da, üçüncü yılga da oldu. Yıl sayın kulem artıp baraşak. Şimdi okuttan geçiyal, şirin paşaran olgendi. Ağıl halkının da ötinde oldu. Dige tertip çıkmışık alnıska var özünümüz. Şu an şimdi biz vaktinde bizini tekşirtip. Bizimizden Республика Президенті Рустам Нұрғалиевичқа бек зор рахметтер айтасы келе, аның поддержкасы белән 12 елдан бері біз менә бу халыкларны төзеп киләбез. Аллага шөкер, әле күп авылларда, күп үйләрдә менә шундый удобстволар юк. Бөтен удобствосы эчендә, мебелдә, оборудованиесе да комплектта куела. Теге шәһәрдәге кебек секреты юк. Şehirden yaşaraktık. Даже күп шәһәрдә күп зданиялар монардан бик түгел. 200'de nişe dura da. 238 kişiye bırakmışız bina. Bu seferde yortu yurt. Bu bitardı. Bu yurtta bunday bir yok. Şunday удобстволар. Şehirge qaraganda күпкә яхшы яшыйсыз. Шулай. Икенче чираттан Рәис Нургалиевич сезгә рәхмәт әйтәбез килә. Ул төзүгенә түгел, аларның коммуникацияларында кушасы бар. Ул районда поддержка булмаса, аны ярап чыгып булмый. Сезгә рәхмәт, шулай программа булып торсын, сез поддержка итеп торсагыз, Алла бирсә ул халкына менә шулай булыр. Сезгә исәнлек, саулык, авырмаска, менә бу биналарга профилактика өчен генә килергә булсын. Исәнлек, саулык сезгә. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Biz rəhmət sizgə. Министрлыкка мен конечно әйтәсем килә бик зур рәхмәт. Аларны bizim tendetegi yaxşırak yaşayan sayın problemi kübürek. Hem indi mine ministrlikta bütün polikliniklarını remont yasalıp var respublika. Yine organişler bizim sabahın özünde de boş bir katışlandı.
һәм инде дәвам итә. Җиһазлану менә оборудование белән ул бик зур күп акчалар. Но бит аны дөрес итеп куллану белү кирәк инде. Менә киләчәктә безнең программаларыбызда дөрес итеп булса, чиратларны без дөрес итеп. Безнең иң олы проблема әле чиратларыбыз бар. Һәм инде аларны да менә дөрес итеп эшләп бетерсәк, инде лабораториябезнең яңартырылырга дип хыялланып йөрибез. Сосудистый центр, шуның өчен бу министрлыклар зур эшләр эшләнеп бара, аларга аерым бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә шулай бергә матур итеп эшләргә язсын иде. Аларның кадерен белеп, авыл халкы өчен безгә шундый булышлыкны күрсәткән өчен. Республика программасы бу модельле фаплар арасында республикачасына дөресләп җибәрим инде, рөхсәт итсәгез, 11-нче түгел 12-нче фап бу безнең районда төзелеп чыкты. Җыен сәйбәтләп эшләп килә. Гафу итегез инде, бездәдер инде. Бардыр. Нәрсә әйтәсе килә? Бинаны төзүе җиңел түгел, но аны төзеп, фельдшерны утыртып, онытырлык дигән сүз түгел ул. Рәсми генә әйтеп үтте, авыл халкының тазалыгы безнең бердән-бер задача дип торабыз без. Аны бездән беркайчан да алып китүче юк. Шуңа күрә фапларны гына ташлап калдырмыйбыз. Бик кызык менә шундый программа кертәсебез килә. Быел башлап җибәреп, киләсе елның башында 26 фапка интернет связь кертеп, турылыктан безнең хастахана белән бәйлеш була, фельдшерларның эшләре җиңеләячәк. Халык авылдан җиңеләячәк мәсәлән, турыдан туры табибларга чыга торган элемтә булыр дип хыялланып калабыз әле. Sabah Zek Balitsasының баш табибы Марат Рафаэль улына һәм дә инде шушы бинаны төзегәндә хезмәткә кергән барлык кешеләргә дә бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Барыгызга да, гаиләләрегездә иминлек, эшләрегездә зур уңышлар, исәнлек, саулык телим. Килегез, ишек һәрвакыт ачык булыр. Бик зур рәхмәт сезгә.